Шау шәшәкле май айының нәк уртасы иде. 18 ел элек безнең бик көтеп алынган кадерле балабыз, улыбыз Мусин Реналь Шамил улы туды, дип башлана Урта Терешка авылыннан килгән электрон котлау хаты. Яраткан улларын, энеләре, сөекле аныкларын безнең тапшыру аркылы ихластан әнисе Римма Абдулхаковна, әтисе Шамил Халилович, апасы Диана, абысы Динар, әбисе Адиля Ахатовна, бабасы Халилулла Тимирбулатович тәбрик итәргә булдылар. Кочагыма кыскан балама, әле кайчан гына беренче авазын салып, тәпи атлап беренче адымнарын ясаган сабыебызга да 18 инде. Таңнар калабыз балам. Күз алдымда синең Гөлшаян балалар бакчасына йөргән мизгелләрең. Аннары мәктәп бусагасы. Анда да бит син бик әйбәт итеп укып, 9нчы сыйныфтан соң Сызрань шәһәренә үз теләгән һөнәреңә укырга кирдең. Бүген инде син 3нче курс студенты. Син безнең гаиләбезнең якты киләчәге, нәселебез дәвамчысы. Картлык көнебездә ышанычлы таянычыбыз булырсың дип өмитебез. Син бүгенге көндә нинди генә эшкә алынма, барында җиренә җиткереп эшли аласың. Шушы җитезлегең, уңганлыгың синең алдагы көнеңдә дә ярдәм итсен иде. Кадерле балакайыбыз, яраткан энебез һәм сөекле оныгыбыз. Матур туган көнең белән чын күңелдән сине котлыйбыз. Сиңа нык исәнлек саулык, олы бәхет, укуыңда уңышлар булсын. Янәшәңдә гел якыннарыңның булуын, бер кайчан да дошманнарга юлыкмавыңны телибез. Без сине бик нык яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Син безнең күңел түрендә балкыган иң җылы һәм иң якты кояшыбыз. Балам диеп эзелеп тора синең өчен йөрәгем. Белсә идең безгә ничек бик нык синең кирәгең. Бәхетле бул, бер үк сиңа телибез гел уңышлар. Бу дөньяның ямен табып, шатланышып торышлар. 18 яшь бик матур чак, дәртле, матур мизгелең. Сөенечләргә төренеп, уссын алдагы көнең. Улым диеп, сиңа карап, горурланып куямын. Сине күрсәк, иң бәхетле кешеләрдән буламын. Әле ярый тугансың да, җитез егет булгансың. 18 ел дөньяларда гомерләрне торгансың. Раббым, исән имин генә яшә 100 яшькә кадәр. Гел дә синнән килеп торсын безгә тик яхшы хәбәр. Кадерле Реналь Шамилевич, бар изге теләкләрне дә синең хөрмәтеңә якыннарың матур җырга тергәннәр. Аны бергәләп тыңлыйк әле. 18 яшьлек матур туган көнең котлы булсын. Син шатлыкның үзе төселе, йөзләреңә кояш сыйган, гомерләрең булсын озын. Улыкаем улым гынам, улыкаем улым минем. Бәхеткәең булсын димен, якты булыр барыр юлың. Мин ышанам сиңа улым, улыкаем улым минем. Бәхеткәең булсын димен, якты булыр барыр юлың. Мин ышанам сиңа улым. Бу тормышта ак һәм кара, гел янәшә атлап бара. Үз бәхетең үз кулыңда, улыкаем үзең кара. Улыкаем улым минем, бәхеткәең булсын димен, якты булыр барыр юлың. Мин ышанам сиңа улым, улыкаем
ишет зинһар, бу йөрәгем мәңге шулай. Син дип тибәр, син дип тибәр, улы кайын, улы минем, бәхеткә